Күп яшьләр инде үз теленнән оялалар. Һәм инде хәтта моны компанияма йөргәндә инде гел дә русча сөйлиләр инде. Безнең заманда ул телдән оялырга кирәкми. Яшьләргә музыка аша шуны җиткергә килә. Чтоб яшьләр безнең телдән оялмасыннар инде, безнең музыкадан һәм шуның аша аңлатырга тиешбез. Безнең телдән оялмагыз, рәхәтләнеп һөйләшегез. Бик күп әни әтиләр сәхнәгә менә һәм гел дә әйтәләр: "Радик, рәхмәт җырларың өчен, рәхмәт, моны минем балам сезнең җырларыгызны тыңлап телне өйрәнә башлады." Һәм инде аңламаган телләрне килеп әниләрдән, әтиләрдән сорыйлар. Күңелгә шул хәтлем рәхәт булып китә. Чөнки чынлап та безнең өчен ул зур азым дисәк тә була инде. Яшьләр телне өйрәнгәнгә һәм инде телдән оялмайлар инде мәктәп дәресләрен алырга. Менә уйлавымча, ул кирәкмидер дип. Чөнки алырга кирәкми. Туган тел Татарстанда татар теле, Башкортстанда башкорт теле булырга тиеш. Мәктәптә минем ул булырга тиеш. Чөнки булмаса яшьләр ничек телне саклыйбыз? Яшьләр ничек телне сакларга тиеш? Өйдә генә сөйләшеп, менә мәктәптә укыганда китапны укыйлар инде, язышалар, ничектер өйрәнәләр. Мин инде җыраша безнең телдә күтәрергә тырышам.